берәү. Бу туфрак тибәдер шикелле учымда. Бу туфрак сулыйдыр шикелле учымда. Кемнәрнең кочаклап үзен җан бирүен тыңла дип сөйлидер шушында. Мин аның тавышын ишетәм, колагым томалап китсәм дә 1000 чакрым еракка. Ул дәшә үртәлеп мәрхәмәт сорап та. Ул дәшә ярлыкка усрап та. Ул сыза күкрәген, ул суза йөрәген, сулкылдый кан саркып ярасы. Әфсенләп кайтара, кайларга китсәм дә, мин аның арналган баласы. Җибәрми, ятам да кочаклап көйлимен, әбием көйләгән көйләрне мин аңа. Әнием көйләгән көйләрне мин аңа. Манам да кулларым ачык чи ярага, мин ятам кочаклап, сыйпыймын, һәм көйлим әбием көйләгән көйләрне, һәм көйлим әнием көйләгән көйләрне. Йомылып төзәлсен җөйләре. Мин көйлим нәселем бәллүен юатып, белсәм дә, коткара алмавым җәбердән. Табуннар уза, җил кубарып хәтердән. Мин сорыйм мәрхәмәт, ярлыкка Тәңредән. Маңгаем терим дә каберләр өстенә, мин көйлим нәселем бәллүен җай гына. Һәм килеп сыена тереләр, үлеләр, һәм күктән саркыла май булып ай гына. Итибә туфрагым, итибә сулкылдап, и үрли табаннан тамырлар буйлатып. Суты да, уты да, коты да, мин беләм, ул котны булмавын югалтып.